Давление кыздан чабалый қазір. Мінәуәрә Богданова 7-ші сырхаухананың терапевті күнде 25-шер ауруны қобыл итемді. Келе олмағанларының үйлеріне бара. Ковидқа қаршы прививка ясату мүмкінлігі болғашта біріншілер рәтінде бола. Мен ауыр ковид ұзырдым. Ол вақытта әлі вакциналар жоқ еді. Біз 3-1 отделение біздің ковид біле ауырып шықты. Қотияттық. Шуңа көре мен былай деп ойладым өзіме. Екінші тапқыр бұл ауыр шерлі мен көтері алман. Біз больнойлар білән эшлибез. Бізге 20-ден артық больной келе күн сайын. Алар арасында ковид белән ширләүчеләр бик күп. Без шуның өчен үзебезне саклыйбыз, үзебезнең туганнарыбызны, пациентларыбызны, без шуның өчен прививка эшләргә тиеш. Я все столько увидел и насмотрелся, что вопрос не стоял, прививаться или не прививаться. 7-ші хостахана табиблары үшін ковидқа қаршы күрәш узган елның февраль айында башлана. Хостахана қаршында 200 урынлық госпиталь ачыла. Узган ел ішіндегіне де онда 8,000 ярым кіші ковидтан давалана. Мы повидали многое. Бу шер күпне күрсәтте. Үлеме дә булды, авыруларның интегүләрен күрү ни тора, моңа ияләнеп булмый. Йөрәк дерт итеп куя. Мондый хәлдә үземне дә, якыннарымны да күрәсем килми. Шуңа прививка ясаттым. Знаю, что дома меня ждут мои близкие. Иде мине туганнарым, якыннарым көтә. Алар минем исән сау булуымны тели. Мин дә аларга авыруларны дәвалыйм дип шир алып кайтасым килми. Шуңа прививка ясатырга булдым. Күпне күргән табиблар имеш-мимешләргә кулак салмый, аларның үз тәҗрибәсе бар. Шул рәвешле 7-нче шәһәр клиник хастаханәсе хезмәткәрләре 100% диярлек прививка ясата. Табиблар шәфкать туташлары гына түгел, хастаханәнең башка тармакларында хезмәт куючылар да. Подлежащих вакцинации было. Безнең хастаханәдә 3034 кеше, шуларның 2871 прививка ясатты. Бу бөтен хезмәткәрләрне исәпкә алсак, 95% дигән сүз. Күмәк иммунитет булдыру өчен Татарстан халкының 60%-на вакцина ясату кирәк. Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.